Табасылар, мин аны таба алмыйм. Ә син моны әйтмисең, белмисеңмени, язмаган, язмыйча гына? Беләм бит, каян белим. Онытыла ич ул. Бик күп ич ул. Ник болай капладың? Менә анам шулай иттереп каплыйдыр я. Эссесе чыкмасын өчен, ә? Әй, каян белим, шунда каплый. Белеп эшләүдер, мен белмим. Рецепт, рецепт. Ара, башымны катырма әле хәзер. Тагын нинди тәмле бер рецептлары бар соң әле синең? Юк башка. Боларны пешермиләр инде. Пешерәләр. Болары безнең замандагылар. Ә сезнең заманда иң тәмле әйбер нәрсә иде? Безгә бөтен нәрсә дә тәмле, кызым. Име? Әйе, сез генә тегене черт йогурты ашап йөргәч. Давай, әйт. Бу рецепт, име? Әйе, бер стакан май, Ага. 3 стакан дөгегә, Ага. дөгеләрен салмыйсың, бер стакан май саласың алдан. Әйе. 3 стакан дөге салсаң. Әйе. Әгәр дә 3 стаканнан күп икән, артыграк саласың. Майны кыздырасың. Ага. Нәрсә дигән тагын? Итне кыздыргач, ит салып, ит кыздырасың. Ага. Суган саласың. Итең кызгач. Шуннан соң ит кызгач, аннан кишер саласың. Кишерне йомшаганчы бер стакан кишерең йомшагач, име? Әйе. Бер стакан су саласың да пешерәсең. Так. Итең пешкәнче. Әйе. Шуннан соң 2 стакан кайнаган су салып, битәсең инде. Чегәннәр киенеп йөри бит. Киен, сәдә, мондый аяк белән кем йөри инде? Исенә төшәр әле бер. Әйдә бар инде, җаным. Чукынды шул тирәдә. Әйдә. Чыккач та йөриләр инде. Буйлагач та.